Сейлен Әхмәтова, Хыянәт ошысы. Икенче кисәк. Шулай еллар уза торды. Авылда авылча яшәсә дә, Аида шәһәрчә зәвыклылыгын, матурлыгын югалтмады. Балалар үстереп, бер гаилә булып тату гына яшәп яткан чакта, йортка көнләшү гадәте килеп керде. Газинур юктан да кызып китеп, Аиданы хыянәттә гаепли башлады. Һәр адымын тикшерә торганга әйләнде. Үзе бармаган чакларда балаларын әниләре артыннан җибәрә иде. Иренең басымы астында яшәгән Аида, нинди генә сәләте булса да, күпме генә үз өстендә эшләсә дә, хезмәтендә күтәрелә алмады. Чөнки ире рөхсәт итмәде. Балалар хакына дип яши-яши, гомер алга ага торды. Йорт салу, шәһәргә булмаса, һич югы район үзәгенә генә булса да, күчү теләге дә күңелдә яшеренгән бер хыял гына булып калды. Бу хакта сүз кузгатса, җавап: "Монда рәхәтләнеп типтер алмыйсыңмыни?" дигәннән ары узмады. Өлкән яшьтәге әти-әнисен калдырып чыгып китү, колхоз эшеннән, бөтен булмышы дип санаган хезмәтеннән аерылу Газинур өчен бик зур борылыш һәм башка сыймас гамәл булыр иде. Аида тормыш агымына яраклашып, булганнарны йөрәгенә алмыйча гына яшәп ятканда иренең хыянәтен белеп ала. Менә ни өчен ул миннән көнләшә икән? Үзенең тугрылыгы булмаганга миңа шикләнеп карый икән дип уйлады Аида. Җитмәсә, сияркәсе миннән матуррак һәм яшьрәк, әйбәтрәк, сәләтлерәк булса икән дип изгәләнде. Ләкин үзенең сизгәннәрен иренә җиткерүне, кеше арасына чәчүне, гаиләдә тавыш чыгаруны кирәк дип санамады. Бары тик балаларым мәктәпне тәмамласын да, акрын гына яраткан шәһәремә кайтырмын дип тынычланды. Ләкин яшерен генә булса да тамган күз яшьләре җирдә озак ятмады. Күңеле, йөрәге белән рәнҗемәскә тырышса да, әрнүләр, нахакка җанына тигәндәге әйтеләсе сүзләрне эчкә йотулар эссез калмаган икән. Иртән киттем мин дип әйтмичә дә чыгып киткән Газинурны фермада үгез сезүе турында хәбәр иттеләр. Кан эчендә яткан, көч хәл белән генә сулаган ирне хатыны килеп җиткәнне дә көтмичә хастаханәгә илткәннәр иде. Укытуын ташлап көн-төн янында була алмаса да, кышкы салкын дип тормады Аида. Көн сайын кызын ияртеп район үзәгенә бара, тәмле ризыклар пешерергә тырыша иде. Ләкин аның тырышлыкларын Газинур гына күрмәде. Ә хатын яратуы хакына барысына да түзде, балалар хакына, аларның пар канат астында үсүе хакына тынычлык сакларга тырышты. Аннан соң бит авыл җирендә укытучы үзе дә, аның гаиләсе дә үрнәк булырга тиеш дигән фикер яши. Әгәр аерылса, гаиләсен таратса, ул әти-әниләргә тәрбия өлкәсендә нинди киңәшләр әйтер? Серлегенә күзенә багып, мең төрле сорау яудырган укучыларына ни дип җавап бирер? Барысы да уйландыра, шул ук вакытта хурландыра да шул. Төркемдәшләре белән очрашуларга да барганы юк. Ел сайын чакырсалар да, эш күплеккә, ара ераклыкка сылтый. Ә барып чыкмаган тормышын сүрәтләүдән, бәхетсезлеген сиздерүдән куркып бармавын тик үзе генә белә шул. Бик барасы килсә дә, аны тормыш иптәше үзен генә җибәрмәс иде. Бергә барган очракта һәр елмаеп караган караш, ялгыш әйтелгән сүз өчен кайткач җавап бирәсе булачак. Гаиләдә барысы да гади генә түгел шул. Төркемдәге иң сәләтле, иң тырышлардан саналган кызның тормышы бер урында таптанып үтүен, канәгатьсез яшәвен ничек барып сөйлисе килсен соң инде? Шуңа да ул иптәшләреннән дә читләште. Газинур терелеп чыккач, тәүбәгә килгән. Алда ялгышлык белән төссез узган көннәрнең дә кадерен белеп яшәргә омтылган дисезме? Ялгышасыз. Бик нык ялгышасыз. Бер салган кырын сукмагын ташламый инде ул. Хәл эчендә ятканда да хатыннарга күз салырга көч таба. Хастаханәнең хирургия бүлегендә идән юучы Мишәр кызы Резидә белән сөйләшеп китәләр алар. Ир үзен ялгыз дип таныштыра, көн сайын хәл белергә килгән хатынын бер туган апасы дип аңлата.
Яңа танышы исә балалары булмау сәбәпле 5 еллап элек ире белән аерылуы, хәзер бер бүлмәле фатирында ялгызы гына яшәүе турында сөйли. Резидә эшкә 3 көнгә бер генә килә. Гомер булмаганны хезмәтенә атлап түгел, очып, ашкынып килә башлый ул. Аңа яшәү рухы кайта, гүя канатлар үсә. Ирдә хатынга көннән-көн ныгырак тартыла. Резидәнең килүен зарыгып көтеп ала. Кабаттан гашыйк булумы бу? Әллә инде ул өйләнгән чакта гашыйк булуның ни икәнлеген аңлап бетермәгән булганмы? Бу җитмәслек дип санаган укытучы кызны үзенә каратуны егетлеккә санап кына өйләнгәнме? Хастаханәдә үткән озын көн һәм төннәрдә булар хакында күп уйланды. Ләкин җавап таба алмады. Ә менә минем җүләрлекләремне ишетсә, өлкән яшьтәге әти-әнием ничек кичерер? Бу җитеп килүче, инде үзләре егетләр сөяр яшькә җиткән балалар ни дияр? Хатыным кичерерме дип уйлый белмәде. Үзе турында гына уйлап, ул күпме кешене бәхетсез итүен аңларлык хәлдә түгел иде. Бары тик яңа гыйшкы Резидәне терелтүчесе, яраларын дәвалаучы фәрештә дип белде. Хәтта исән калу өчен үзен аңа бурычлы дип санады. Чөнки сызланып яткан көннәрдә ир янында күбрәк ул булды. Ул елмаеп хәлен сорады, урын-җирен рәтләде, сөйләшеп утырды. Инде терелә башлавын, игә кайтыр көнне якынлашуын сизенсә дә, аның Резидәне калдырып хастаханәдән чыгасы килми иде. Бар хисләрен бер бәйләмгә җыеп, алардан арынырга тырышып карады ул, ләкин туган нигез бусагасын чит хатын иенә алмаштырды. Яшәр өчен иенә, гаиләсе, үзен үстергән әти-әнисе янына түгел, ә чит җиргә кайтты. Аннан бәхет эзләде. Бәхетне генә кеше үз куллары, игелекле уйлары белән тудыруын үзен артык яратучы, кеше хисләре белән санашмаучы ир аңламады. Эштән соң ире янына хәл белергә килгән үз хатыны аның инде хастаханәдә булмавын ишетеп телсез калды. Игә дә кайтмаган, дәвалану урынында да булмаган ир тәмам савыгып та бетмәгән килеш кая китәргә мөмкин? Ирен югалтуын тулысынча аңлап бетермәсә дә, Аидага кыен булып китте. Шул чакта ул тәүге тапкыр бу якларга килүен, әтисенең йөзенә чыккан ризасызлыгын искә алды. Бер елга дип килеп, күпме нужа шулпасы эчте. Күпме кимсетү күрде, никадәрле нахак сүз ишетте бит ул. Эх, шул чакта әтисе кайтыйк дигәндә борылып киткән булсачы. Менә хәзер дә ул тагын 7 юл чатында, билгесезлек уртасында калды. Килгәндәгедән аермалы буларак аның хәзер буйга җиткән 2 кызы, яраткан укучылары һәм еллар дәвамында тырыш хезмәте белән яулаган хөрмәт бар. Нишләргә дә белми басып торганнан соң, Аида кайтыр юлга чыкты. Бер машинага да кул күтәрмәде. Уйлары янәшәсендә атлады да атлады ул. Газинурның чит хатын кычагына китүенә йөрәге белән ышанмаса да, ишеннән генә уку елы бетү белән китәргә дигән карарга килде. Чит җирдә бер туганы булмаган авылда аңа инде торыр мәгънә юк иде. Уку елы бетте. Ләкин шәһәргә китәм дигән уйлар тагын чынбарлыкка ашмады. Чөнки аны мәгариф идарәсенә эшкә алдылар. Торырга фатир бирделәр. Балаларын туып үскән җирләреннән айыру бик җиңел булмаганлыктан, ул кабат биредә калырга ризалашты. Эшем җаваплы, сагышымны эш белән басармын. Менә дигән итеп яшәрмен әле. Янымда иптәш булырлык балаларым бар дип уйлады. Эштән генә Газинурлы көннәрен сагынды. Ни генә булса да, тормышында авыр бер тап калдырса да, ул бит аның беренче мәхәббәте иде. Бәхетсезлекләр алдында сынмады, сыгылмады Аида. Үзен кулга алырга, Газинурга үч итеп, менә дигән итеп яшәргә тырышты. Озак та үтми, вакытсыз тормыш иптәшен югалтып, улы һәм кызы белән ялгызы торып калган мәгариф идарәсе мөдире аның кулын сорады. Бер булып, балалар бәхете өчен уртак көрәшеп, бер түбә астында, бер фикер, бер уйда яшәргә карар кылдылар. Бу вакытта Аида Газинурны югалтуы белән килешсә дә,
йөрәгендә аңа дигән бер җылы урын бар иде әле. Ләкин ул урынны башкаларга, үзенә ихтирам белән караучыларга бүләк итәргә булды. Чөнки аның да үзен бәхетле хатын-кыз итеп күрәсе, кадерен белүләрен тоясы килде.